Вот такие преграды приходится преодолевать жителям поселка Старые Горки. Тигіз асфальт орынына тирән шықырлар. Турин урамында яшәүчеләргә автобус тукталышына да кибеткә дә көн сайын шундый юлдан йөрергә туры килә. Монда асфальт узган гасырның 70-нче елларында салына, ләкин ни өчендер юлның бер өлешенә генә. Шул вакыттан бирле бу юл төзекләндерелмәгән. Биредә яшәүчеләр акча җыешып, үзләре асфальт җәйдереп карый. Тик ул озакка чыдамаган. Поликлиникага шыққанда анда вообще бірнинде асфальта юк, анда просто месиво, глина иде. Аның ішінде біз жиылышадырық, яз күніме, кыз күніме өзіміздің халіміз келгенше жиыштырадырық. Анарсың енді міне қаян нәрсе таба алалар, щебенкамы нәрсәміз сатып алып, шул юлны шулайтып эшләттек біз, үзебез. Әлеге юл 18-нче шәһәр сырхауханәсенә һәм җәмәгать транспорты тукталышына илтә. Әлбәттә, кышкал белән биредә машиналарда узып була, ләкин коляскалы әниләр һәм олы яшьтәгеләр биредән берничек тә үтә алмыйбыз дип зарлана, бигрәк тә яңгырлы вакытта. Иске Горки бистәсенең бу өлешендә 200ләп шәхси йорт бар. Анда яшәүчеләрнең барысы да шушы җимерек юлдан яки әйләнештән башка урамнар аша йөрергә мәҗбүр. Мәсәлән, яшь әни буларак миңа бик авыр бу урамнардан йөрергә. Һәм инде әлбәттә олы кешеләр турында әйтмим дә. Үтеп булмый, больницага бара алмыйбыз. Больницага керә торган түгел, монда яз көне без үтә алмыйбыз. Турин урамында яшәүчеләр 2016 елда халык контролена мөрәҗәгать иткән. Инде 6 ел узган, ә ул һаман да элекке хәлдә. Татарстан дәүләт советына да хат юллаганнар. Оннан бу мәсьәләне шәһәр мэриясендә караячаклар дип җавап киләм. Юл проблемасы нигә һаман хәл ителмәгән дигән сорау белән biz Казанның Идел буе районы хакимиятенә мөрәҗәгать иттек. Туринская действительно требует ремонта. Турин урамына яңа асфальт кирәклеген беләбез. Аны юл төзекләндерүнең 2023-2024 елгы программасына кертү өчен без барында эшләячәкбез. Ул урамда яңгыр коеларда ясалачак. Явым-төшемнәрдән соң анда ел сайын су суыртырга туры килә. 2021 елда Иске Горки бистәсенең бригада, Сызрань, Артель һәм уңышлы урамнарына асфальт салынган. Әлеге 4 урамда 76-нчы мәктәп тирәсендә. Анда мөмкинлеге чикле балалар да белем ала. Шуңа күрә беренче чиратта бу юлларны төзекләндердек ди район җитәкчелеге. Было как на полигоне. Бу урамнарда полигондагы кебек иде. Хәзер исә юллар яхшырды. Үзәк урамнарга асфальт салынган, без канәгать, ләкин эшне ахырына кадәр җиткерергә кирәк иде. Башка урамнарда яшәүчеләр дә яхшы юлларга мохтаҗ бит. Иске Горки бистәсендә юллар төзү буенча шактый эш башкарылган, ләкин эшләнәсләр дә күп әле ди биредә яшәүчеләр. Рузаль Шарипов, Данил Филатов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.